Әлмәтнең 21-нче мәктәбе ишек алдында мөмкинлекләре шикле балалар өчен бәйрәм гөрли. Күзләре шатлык тулы, йөзләрендә елмаю балкый. Үзләре бийләрдә, җырлыйларда. Балаларны яклау көне алдыннан изгелек бүләге дигән әлеге чараны уздыру инде күркәм гадәткә әверелгән. Балаларга кирәк инде. Ул менә бит күңелләр күтәрелеп китә, яшәреп китәсең. На нашей площадке очень много развлечений для всех категорий. Төрле яшьтәге балалар өчен күңел ачу чаралары әзерләдек. Монда мөмкинлекләре шикле һәм үсешендә тайпылышлары булмаган малай кызлар да җыелган. Шуңа бәйрәм тәрбияви яктан да файдалы. Шушында ук балалар өчен остаханәләр уздыралар, кул эшләре, рәсем ясарга өйрәтәләр. Кадетлар хәрби кирәк-яраклардан күргәзмә әзерләгән. Малайларга автоматны сүтеп җыю аеруча кызыклы. Ел саен чараны оештыруга Әлмәт хәйриячеләр дә кушыла. Без кичә дә бүләкләр китереп киттек. Бүген дә 3нче көндә шулай констоварларда төрле әйберләр, кортлар йортына да мөслимәләр җыелышып садакалар алып, әйберләр кирәк әйберләрен, кая микроволновка кирәк, кая унитаз кирәк, кая дип алдан белешеп шулай алып барып йөридек. Хәйрия чарасы 11-нче тапкыр уздырыла. Балалар монда сәләтләрен дә күрсәтә, яңа дуслар да таба, спорт ярышларында да көч сынаша. Больше всего понравилось играть в шахматы. Я пришел лего строить, и мне здесь очень понравилось. Изгелек бүләге фестивале киләсе елда да йөзләгән баланы берләштерде дип ышана оештыручылар. Әлмәттән Рүзәл Шарипов, Алсу Әхмәтҗанова, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.